Ерак араларны якынайтыр өчен кайчак җылы сүзләр белән сәлам юллау гына да җитә кала. Бүген без илебез башкаласында яшәүче якын кешебез, сөекле сеңлебез һәм апабыз Гөлия Рәшит кызын матур 35 яшьлек юбилейлы туган көне белән котлыйсыбыз килә. Дип язганнар Яңа Зимница авылында яшәп килүче якыннары абыйсы Расим Җәфәрович, тормыш иптәше Расима Мөнировна, уллары Илдар, кызлары Илмира, балалары Алсу һәм Ләйсән. Безнең Гөлиябез гаиләбезнең күрке, йөз аклыгы диләр алар сезнең хакта. Сеңлебезнең эчке җылылыгы тышкы матурлыгына тиң. Без аның саф күңеленә, елмаючан йөзенә, тыйнаклыгына, һәрберебезгә игътибарлы булуына сокланабыз. Кадерле Гөлиябез, ничек тиз вакыт үткән. Әле кичә генә кебек сез авылда балалар булып йөгереп йөри идегез, ә бүген инде еракларда яшәп, үз гаиләң белән матур балаларыңны үстереп киләсең. Безнең өчен син үз кызымыз сыман бик якын, ә инде Илмира белән Илдар өчен син аеруча кадерле. Сезнең балачак бергә үтте, ә шунардан да кадерлерәк мизгел кеше гомерендә юк. Кичкенәдән үк бик тырыш бала идең, хәлеңнән килмәгән эшең дә булмады. Шуңа күрә үз урыныңны шәһәр җирендә дә таба алдың. Гаиләңә күзләребез тимәсен. Бүген синең шундый якты бәйрәмең, чын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик яратабыз. Без сиңа туган көнеңдә киләчәгеңнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телибез. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын, гел елмаеп яшә. Гел елмаеп торсын кояш синең гомер юлында. Бүләк иткән чәчкәләребез мәңге шинмәс кулында. Алтыныбыз каршы ала күркәм туган көннәрен. Матур булсын алда синең көннәрең дә, төшләрең. Хөрмәт күреп гаиләңнән дә яшә шатланып кына. Һәр вакытта гомер әйдә тик канатланып кына. Сөйкемлегең бөркеп тора синең матур йөзеңнән. Канәгать дуслар, туганнар, якыннарың үзеңнән. Какшамасын саулыгың да, зарланма бу дөньяда. Яшә бәхеткә төренеп, һәр вакыт әле алда да. Шундый җылылык сулышы тулы теләкләргә, матур котлауларга кушып сиңа Гөлия чираттагы җырны бүләк итәбез. Туган көнең котлы булсын. Бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда теле изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем
Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә. Алга таба атлыйбыз һәм кабат сезнең хөрмәткә килгән котлау сәламен укып китәм. Бу юлы апагыз Расима Җафаровна, тормыш иптәше Петр Иванович, балалары Нягим, Илнур, Миләүшә гаиләләре белән язганнар. Сеңлебез Гөлия чын хатын-кыз үрнәге. Аны язмыш артык иркәләмәсә дә, ул үз җилкәләрендә бар авырлыкларны күтәреп чыкса да, кешелеклелек йөзен саклап кала алды. Шуңа күрә ул безнең горурлык та, олы хөрмәтебезне казанган якын кешебез булып та яши. Балабыз беренчеләрдән булып авылдан шәһәргә күчеп китте. Үз тырышлыгы белән эш табып анда яши башлады. Матур гаиләсен дә корып җибәрде дияргә кирәк. Хак Тәгаләнең язмышыннан узмыш юк дигәндәй, әнисен югалткач, әтисен дә, энесен дә үз яннарына алды. Буңы көндә алар өчен дә олы таяныч булып яшәп килә. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә табасың. Серләребезне саклый ала торган сердәшебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмеңдә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәрберсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрен төшмичә, якыннарыңның янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Алдагы гомереңдә якыннарың сине бары шатландырып кына үзең сыман ук яшәсеннәр. Гыйбадәт гомере телибез үзеңә. Сыкланырлык синең хылкың, машаллах, күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алга таба, дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз сине, Гөлия, бик тә каты. Гомер юлларыбыз тоташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алда да. Сеңелемнең туган көне, бик кадерле кешебез. Шуңа ихлас күңелләрдән аңа бәхет телибез. Тулы булсын тормышлары, матур үтсен гомере, саргаймасын сагышлардан бер кайчан да күңеле. Акыл иясе дибез без аның хакта сөенеп, гомердә дә язмасын ултырулары көенеп. Бар эше дә килә аның тотынса хәлләреннән, бары тәм һәм ям алсын ул яшисе көннәреннән. Иң газиз һәм иң кадерле, иң сөекле кешебез, сиңа ихлас йөрәкләрдән тулы бәхет телибез. Тормышыңны куган чакта безнең барын онытма. Әрнү, кайгы сагышларга зинһар әле юлыкма. Мин бик сине яратамын, бигрәк тә хөрмәт итәм. Бүген бәйрәмең көнендә бүләккә җырлар бирәм. Гөлия, бар теләкләр чынга ашсын. Ихластан кушылып бүләккә алдагы җырны да яңгыратабыз. Кабул итеп ал әйдә. Көне дә телибез без теләкләренең изгесен. Кайгы хәсрәт каралмасын күңелеңнең көзгесен. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәрик әле. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле Гомер бәйрәмең гөл чәчәккә күмәл